Раушан, сез тумышыгыз белән сабаягыннан икән. Түбән Кама театрына нинди җилләр ташлады? Түбән Кама театрына дип, гомумән училищега укырга кирү инде ул бер сәбәпче булды бит инде. Аңа да әле училищега укырга кирүем дә именно артист тормышын сайлауда аңа да менә ничектер, язмыш микән инде ул именно Нижекамский театры сәбәпче булды дип әйтәсем килә, чөнки без 11нче классларны бетергәндә, 10нчы классларда шул 11ләр тирәсендә спектакль куйдык үзебездә авыл клубында. Ул нәрсә, итәкле кияү дип атала торган спектакль иде ул. Анда Нижекамский, шул Түбән Кама драма театры артистлары уйный иде. Шуннан соң гына миңа шул спектакльне уйнагачтын, әйттеләр, син нәрсәгә театр училищесына бармыйсың, ни укымыйсың артистлыкка дип. Мин гомумән белмәгән идем артистлыкка укып була икәнен, андый училище бар икәнен дә. Нижекамскийга килеп эләгүебез без группа белән безнең диплом спектаклен карарга килделәр. Түбән Кама театры җитәкчеләре. Һәм без группа белән ризалаштык. Группадан 8 кеше. Без монда сразу туп-туры без килдек бу Нижекамский театрына эшләргә. Шулай итеп килеп эләктем мин Түбән Кама шәһәренә һәм Түбән Кама театрына. Түбән Кама дәүләт драма театры артисты буларак башкарган беренче ролегез нинди иде? Сәхнәгә чыкканда нинди хисләр кичердегез? Түбән Кама театры артисты буларак башланган беренче ролем мине водка керттеләр. Спектакльгә Мәдинәм Гөлкәем дигән спектакльгә мине Мирзанур образына водка керттеләр. Иң беренче шул иде дип хәтерлим. И әлбәттә инде каушау, уйлану, каушау беренче кичерешләр. Иң беренче образ дип әйтик, менә шул спектакльдән минем артист тормышымда водка керү белән башланды дип әйтергә була. Яңа бинада иҗат итүләре ничек? Яңа сәхнә артистларга нинди мөмкинлекләр ачты? Яңа бинада иҗат итү әлбәттә инде ул бик сөенечле хәбәр. Яңа бина бәрабәр булып санала бит инде. Сәхнәбез яңа, сәхнәбез киңәйде, мөмкинчелекләр зурайды, биеклекләр, ничек дип әйтим, биеклек күтәрелде бездә хәзер инде, Аллаһка шөкер, двойная высота дип атыйбыз инде бездә, менә андый әйберләр бар бит инде хәзер. Иҗат итү артистның күңелендә булса, аны бөтен төрле җирдә иҗат итәргә була дип уйлыйм инде. Сәхнәдә иҗат итү дип килеп әйтсәк, әйбәт инде, бик әйбәт дип әйтергә була. Шатланып эшләргә тырышасың инде шул. Әти кеше буларак әйтегез әле, кыз бала тәрбияләүдә нинди авырлыклар белән очрашасыз? Кыз бала тәрбияләүдә аның бөтенесенең авырлыклары бар инде дип әйтергә була. Кыз бала бит инде ул кыз кеше була, малай дигән кеше булмый бит, малай түгел дип әйтергә була. Кыз кешенең аның үзенең капризлары була инде, төрле. Аның артык кыенлыгы юк инде. Шулай ук бала инде ул, шулай ук тәрбияләргә тырышасың, шулай ук тәрбияләйсең инде аларны. Раушан, нинди балачак хыялларыгыз чынга ашты? Менә беләсем, дөресен әйткәндә, мин кечкенәдән шофер булырга хыяллана идем. Мин үз гомеремне, тормышымны улагайгачтын, ничектер машина руль артында, зур машиналар артында дип күз алдына китерә идем. Син үскәч кем буласың дип сораганда да миңа әйтәләр иде, мин җавап бирә идем,
Үскәч кем буласың дигән сорауга мин шофер булам дип җавап бирәм. Балачак хыяллары, менә мин шофер булдым, Аллаһка шөкер. Менә шундый хыял. Тормышка ашты. Үзем үскәндә бу әйбер миндә булмады, балаларымныкы һич шиксез булачак дип әйткәнегез бар идеме? Сүз нәрсә турында бара? Так, балаларым. Андый уйлар гомумән бүтән кешенеке дә булгандыр инде ул. Ул әйе булды бер уенчык, әйе бер уенчык иде ул ниндидер. Biz bit инде үскәндә авыл балалары, бит инде хәзерге шикелле шик белесек дигән әйбер нәрсә юк. Хәзерге ярый да ничә яшьләре тулып өлгермиләр, телефон кулларына телефон тоталар, балалар тәрбияләнәләр шул телефон аша инде. Без телефонны, миңа телефонны 18 яшьтә угач кына, 17 яшьтә генә алып бирделәр беренче телефон. Әти белән әни. Вот. Уенчык, әйе, хәтерлим, менә бер ниндидер бер уенчык бар иде. Сораган әйберне балаларыма алырмын, Алла бирсә дигән уй булды. Уенчык иде ул. Белүемчә, сез төрле мәҗлесләр оештыруда да актив катнашасыз. Бу эшчәнлегегез кайчан башланды? Оештыру да дип күптән түгел дип әйтергә була, башланды. Чөнки иң беренче андый эшчәнлек белән минем дустым эшли башлады, Рафил Зайнуллин исемле. Уларның белән бик күптәннән шөгыльләнә башлады. Без монда театрга килеп урнашкач та, бу шәһәрдә дә ул тотынды шул эшчәнлек белән эшләргә. Андый мәҗлесләр ниләр алып бару, оештырулар эше белән ничек күпме дип әйтим, бер 5 еллап микән, 6 еллап, 5 еллап кына эшлим әле. Шулай да инде бәрбер нәрсәдән мин монда кирип киттем. Опять-таки Рафил дустым аша, шуның аша түгел, аның белән бергә эшләп йөрү белән башланды һәм без бергә эшләп йөрибез инде, Аллаһка шөкер. Сезнең тормышыгызда иң зур роль уйнаган шәхесләр кемнәр? Тормышыбызда зур роль уйнаган шәхесләр. Ниндирәк шәхесләр микән ул? Иҗат кешеләр микән? Минем тормышта, дөресен әйткәндә, бик күп роль уйнаган, зур роль уйнаган шәхесләр алар. Әти белән әни һәм минем бабам бик каты минем ничек дип әйтим, тормышка карауны өйрәтте. Тормышны аңларга ничек дип беренче ниләрне ул бирде инде миңа, бабай. Шуңа күрә дә миңа бабайны югалту бик авыр булды. Шәхесләр. Аннары соң алар күп инде, спектакльләр буенча, безнең эшебез буенча алсак, Шәүкәт Аби Биктимировлар, Ирек Бахмановлар, алар белән һәм иң беренчесе безгә основа биргән шәхес Илдар Аби Хайруллин безне шушы направлениегә кертеп, шушы юнәлешкә кертеп җибәргән дип әйтик инде. Һәм хәзерге моментта ул безнең режиссерыбыз Рөстәм Вәлиәхмәтович. Шулар. Үз эшегезне нинди һөнәр белән чагыштырыр идегез? Безнең эшне аны чагыштырып булмыйдыр бүтән һөнәр белән. Кызык сорау. Дөресен әйткәндә, менә миңа бик күп кеше әйтте, бүтән сферада эшләгән кешеләр. Нәрсә эшлисез соң инде сез анда, ул сәхнәдә, ул сәхнәгә миндә сикереп менеп, селкенеп төшә алам дип әйтәләр. Мин җавап бирә идем инде. Мәйтәм, бар әле, әнә, миндә селкенеп кара шул сәхнәдә, рәхәт булыр микән, шик селкенерсең микән дип. Белмим, чагыштыра алмыйм, чөнки һәрбер эшнең үз кыенлыгы бар, үз рәхәтлеге бар.
Чагыштырып булмыйдыр безнең эш. Дип уйлыйм. Карантинны ничек үткәрдегез? Карантинны Аллага шөкер әйбәт үткәрдек. Авылда. Бөтен кеше дә шул авыллары булган кеше бәхетле кеше дип саныйм инде мин аны, Аллага шөкер. Бөтен артист, бөтен кеше авылларга кайтып авылда үткәрде карантинны. Менә беренчесендә явып куйгачтан тәки мин аны аңлап бетерә алмадым. Почти бер ай менә үзем температура иттем. Нәрсәгә икәнен аңлый алмадым. Аннары соң Алла бергән, Аллага шөкер. Ту әйткән булмасын. Ничектер үзеннән үзе бетеп китте инде ул менә шул. Ә булай авылда, әти-әни янында. Артист булмасагыз, кем булып эшләр идегез? Менә анысын әйтә алмыйм, малай. Менә анысын күз алдына китерергә бик кыен. Кем булып эшләр идем икән мин артист булмасам? Чынлап торып әйтәм, әйтә алмыйм бу. Бәлкем дип кенә әйтәсем килә. Шофер булган булыр идем, может. Балачак хыял белән. Ни өчен тамашачы нәкъ менә сезнең театрга килергә тиеш? Ни өчен? Бик кызыклы сорау. Ни өчен безнең театрга килергә тиеш? Гомумән монда җавап бирергә була, ни өчен театрга йөрергә тиеш халык диебрәк әйтсәк була инде. Чөнки театр белән халык дөресрәк әйткәндә аңламаган кеше театрга йөрми инде. Ул аңлаган кеше генә йөри театрга дип уйлыйм. Безнең эшебез нәрсәдән гыйбарәт? Без халыкка аңлатабыз яшәешне, үзебезнең образлар аша тормышта булган проблемаларны күтәрәбез. Гомумән кеше театрга килеп, уйланып, тормышын күз алдына китереп, менә бит шулай бит әле дөрестән дә шулай, тормышта да шулай бит дип уйланса кеше, безнең эшебез һәм безнең спектаклебез үтәлгән дип уйларга мөмкин була инде. Шул.